Россия белән Татарстан арасындагы шартнама озайтылмаячак. Әлеге хәбәр интернет шелтәрен шартлата язды. Вакыйганың мондый борылыш алуын Сергей Кириенко белән бәйлиләр. Ул бүгенге көндә Россия президенты администрациясе җитәкчесенең беренче урынбасары вазифаларын башкара. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләре җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Менә шундый хәбәр. Исегезгә төшереп узабыз. Бу шартнаманың беренчесе 94 елда, икенчесе 2007 елда 10 еллык вакытка имзаланды. Татарстан федераль үзәк белән шундый рәвештәге федератив мөнәсәбәтләр урнаштырган бердән-бер регион булып санала. Бу инде безнең тамашачыларыбыз өчен булды, әлбәттә. Монда әлеге вакыйганың шаһитләре бар. Шуңа күрә иң элек менә шушы яңалыкка кайтып, хөрмәтле кунакларны ничек кабул иттегез сез әлеге яңалыкны? Шын түгел дип уйлыйм, бу мәгълүмат түгел дип уйлыйм. Минемчә, әле беркем дә әйтә алмый, була шартнама дип, яки булмый дип үздереп әйтә алмый. Менә шуңа күрә менә без фикердәшләр җыелып, бәлки фикер алышырбыз да, чөнки берничек тә әле белмим, Путин үзе беләме икән, тагы бер-ике кеше беләме икән. Шуңа күрә бу теге футболдагы кебек, яки ниндидер авыл сугыштагы кебек билгесез, сорау билгесез мизгеле бу. Рафаэль әфәнде, ышкынсыз ут булмый диләр бит. Ну, ансы инде Мәскәү ул әлбәттә теләми. Имә бөтен регионлар инде бер тигездә булырга тиеш дип шундыйрак фикер бар. Шуңар Мәскәүдә ул яңгырый. Элегрәктән күп еллар инде менә бу 2007 елдагы шартнаманы кул куйганда ул вакытта да шул фикер бар иде. Хәзер ул кичәйде, әлбәттә. Ну, Татарстанда өметләнәләр инде булыр дип. Шуңар монда инде ничек килешерләр, ансы кешедән тора. Индус әфәнде. Шартнамалык принцибы Россиянең үз конституциясендә язылган. Аның 5-нче, 11-нче маддәсен укыган кешеләр туп-туры әйтә ала, шартнама кирәк. Әгәр дә конституциягә турлыклы булып яшибез икән, димәк, без менә шушы маддәләрне тормышка ашырырга тиешбез. Әлеге имеш-мимешләр каян чыга сезнең фикерегезчә? Бу имеш-мимеш кенәме? Бик күбесе белмәгәнлектән килеп чыга. Шартнаманың нәрсә икәнлеген, нигә кирәк икәнлеген белмәгәнлектән килеп чыга. Бу Россиянең яшәү нигезе дөреслектә. Ни өчен дигәндә, чөнки Россия, руслар белән татарлар арасындагы мөнәсәбәтләр һәр вакыт менә шу шартнамалы нигездә. Хәтта Болгар заманында 925 елда ук менә шундый шартнама бар. Монсы барысы да аңлашыла инде, әфәнде. Әмма без менә монда бер ай элек җыелышкан идек. Булырмы, өченчесе кирәкме дип без көттек. Дүшәмбе килеп җитте. Без яңалык көтәбез. Тынлык. Бу тынлык безгә нәрсә турында сөйли? Монда чынлыкта әле карар кабул ителмәгән дип уйларга нигез бар. Чөнки һәрбер карарның уңай һәм кимчелекле яклары була. Шартнаманың да аның уңай яклары бар. Без әлбәттә аның уңай якларына басым ясыйбыз. Шартнаманың аның тискәре яклары да бардыр һәм аның оппонентлары билгеле тискәре якларына басым ясыйлар. Әйтик, бөтен регионнарны тигезлек, бөтенесе тигез шартта булсыннар дигән. Әмма шуннан да мин Индус Ризакович белән килешәм, без аның өстенлекләрен тиешле дәрәҗәдә аңлатып та җиткерә алмаганбыздыр. Бүген менә интернетны укыйсың, анда күпчелек һәм күренеп тора инде, бу язучыларның күпчелеге, алар хәбәрдар да түгел, шартнаманың эштәлеге белән дә, һәм шуңа күрә әйтәләр, нәрсәгә кирәк инде, бармы, юкмы? Икенче фикер әйтәсем килә. Менә Татарстандылар күпчелеге шартнаманың нәрсә биргәнен аңлап җиткермидер. Чөнки алар шартнамасыз яшәп карамадылар. Россияның башка төбәкләренә күз салыйк, әйтик, менә мин Удмуртияның торышын яхшы беләм. Аның шартнамасы бар иде, алар аны 1-2 елда баш тарттылар. Шуның белән шул булды. Иң беренче Удмуртнефть китеп барды, соңыннан зур заводлар китеп барды, хәзер инде башлыклары китеп барды. Һәм менә ул китә торган югалтулар бик күп була. Булганның кадерен белмичә, аннары гына Булганның кадерен белергә кирәк. Һәм Татарстанны Татарстан иткән әйбер ул патриотизм. Ул патриотизм татарларга гына хас түгел бит. Руслар да Татарстанның патриотлары, марилар, чувашлар, удмуртлар, татарлар. Бөтенебез патриотизмны үстерергә дә кирәк иде. Һәм менә шушы һәрбер төбәкнең аерым булуы, һәрбер төбәкнең өстенлекләре һәм кимчелекләре алар әйтелгән булса, аны кат-кат әйтеп торсаң, бу дәүләт төзелешендә зур өстенлекләр бирә торган әйбер. Әйтәсем килә,
югалтып... Дәүләт төзелеше генә дә түгел бит. Бу бит үзара мөнәсәбәтләр. Бу дәүләт төзелеше. Бу беренче чиратта дәүләт төзелеше дип саныйм. Билгеле, федератив дәүләтнең аңлашыла. Һәм әйтәсем килә, соңгы шартнама бит инде калып бара, соңгы президент калып бара төбәкләрдә. Үзәк эшендә бик отышлы әйбер бит инде бу. Ягъни юлны япмыйбыз. Безнең дәүләтне булай алып барырга вариантыбыз да кала, булай алып барырга да вариантыбыз кала. Шуңа күрә дәүләтнең вариантлары күбрәк булган сән отышлы бит инде. Синчә биредә ниндидер мөмкинлекләр күрәсез? Әлбәттә. Я, Ремзил абый. Депутат дустым Ирек Шариповның бер генә тезисе белән риза түгел, башкалар белән риза булсам да, бу шартнаманың тискәре ягы юк. Юк. Киресенчә, ул шартнама булмауның бәлки тискәре ягы һәм фаҗигали дәвамы булырга мөмкин дип уйлыйм. Чөнки әгәр дә ул шартнама нинди дә булса, шартнама булмаса, димәк бу ил, без яшәгән Татарстан һәм Россия ул булачак ниндидер патша самодержавиесе яки бер ниндидер казарма, һәр хәлдә федерация түгел. Бу федерациянең әҗәле дигән сүз. Федерациянең китеп барганына, җәһәннәмгә киткәнне без риза булып карап торсак, ни заман була бу? Асимметрик федерация. Татарстан донор һәм берничә милли республикаларның берсе һәм Татарстанның тарихы, Россияны гамәлгә куйган халыкның тарихы. Әгәр дә инде татар халкының тарихын, бу изге Булгар дәүләтенең, Казан ханлыгының, Алтын Урданың тарихында инкар итсәң, татарны бөтенләй тезләндереп куйсаң, бу инде нормаль хәл, тигезлек булмый. Шартнама ни өчен Тверь өлкәсе белән була алмый? Чөнки Тверь өлкәсендә урыс милләтенең бәлки 2% яшидер. Ә монда Татарстанның һәм Татарстанга бәйләнгән башка татар мәдәниятләренең, мәдәният йөртүчеләренең монда 90% була. Шуңа күрә мин тискәр ягыннан күрәм бер генә, әгәр дә шушы шартнама чынында булмаса, демәк киләчәктә республикасы да булмый, һәм аның президент дигән сүзе дә булмый. Демәк Россиядә дә безнең тормышыбызда да кискен үзгәрешләр булачак. Бар кешедә юаш, куркак булмый ул. Алай гына да түгел. Әгәр дә без бүгенге көнне һәрбер төбәкнең дә үзенең вакаләтләрен белеп яшәвен тормышка ашырмасак, бу дәүләт яшәмәячәк. Бүгенге көнне тик 8 төбәк кенә үз мөмкинлеге белән яши. Калганнары шулар хисабына. Ул дөресме? Юк, әлбәттә юк. Һәрбер төбәккә менә шушындай мөмкинлек биреп, һәм әгәр дә теләмәсәләр дә, менә сезнең вакаләтләрегез шушы, сез буларны үтәргә тиеш, тормышка ашырга тиеш. Шулай булмасагыз, сез монда җитәкче дә була алмыйсыз. Бер фикергә кушыласым килә, шуннан да шартнамаларны аны ниндидер преференция дип кабул итәргә кирәкми хәтта. Аны өстәмә йөкләмә дип кабул итәргә кирәк бит. Әйтик, менә шул Удмуртияның, Мариэлның Мәскәү белән шартнамасы була икән, ягъни федераль үзәк бу төбәккә өстәмә рәвештә ниндидер җаваплылык өсти. Менә әйтик, шулай дип кабул итсәк, дөресрәк булыр иде. Шулай да монда әйтеп узырга кирәк, 10 ел элек моны имзалаган вакытта да бит менә аның озынайтылу тәртибе язылмаган. Нәрсә ул вакытта нәрсә уйланылган соң? Менә демәк аның озынайтылуын алдан ук сез уйлаган идегезме, булмаячак дип, Индус әфәнде, игезгә дә Юк, аны инде истә тоттык, аны теге пролонгирование дигән нәрсә. 10 гына елга диелгән, һәм анда озынайтылу каралмаган. Ул гадәттә була шундый. Бәлки аны тагын истәргә кирәктер, бәлки нәрсәдер үзгәртергә кирәктер ул шартнамада. Аны ярты ел элек инде я Мәскәү, я Казан әйтергә тиеш име. Без озайтабыз, истибез, әллә теләмибезме? Мәскәү әйтмәде, теләмиме, телиме, анда бер сүз булмады. Шуңа инде безнең өмет тә бар, бәлки аны сузарлар дип, ул файдалы Мәскәү өчен. Анда Путинның тиздән Менә карагыз, 2004 елда Кириенко белән Фәрит Мөхәммәтшин без күп мәсьәләдә килешүгә килдек, ике хәл ителеп бетелмәгән пункттан кала. Тел һәм табигый ресурслар диде. Менә бу вакыт эчендә үзгәрешләр булдымы берәр якка? Һәм хәзер, әгәр дә менә 3нче шартнама була торган очракта, нәрсә үзгәрергә мөмкин шушы мәсьәләләр буенча? Россия өчен үзгәрешләр бик күп булды. Ләкин яхшы үзгәрешләр түгел, начар үзгәрешләр шактый күп. Менә Татарстандагы үзгәрешләр, алар әлбәттә һәммә кешегә күренеп тора. Ел сайын менә шушындай авырлыклар булуга да карамастан, Татарстан 3,5% арттыра тора үзенең промышленность. Туктагыз, сез килешәсезме бу безгә карата Россиягә гына уңай якка үзгәрде дип, менә үзгәрешләрне әйттегез. Сез моны белән килешәсезме, Ремзил абый? Минемчә, Россия
дигәннән Россия бер генә төбәк түгел бит, ул федератив дәүләт. Аның хакимиятендә дә манаралары күп. Менә искә алдык Кириенко дибез, Путин үзе бар, башкалар бар, анда да Россиянең тармаклары һәм төбәкләре дә төрлечә дип уйлыйм. Шуңа күрә теге гомумән Россиянең хукукый режимы яки анда хакимият системасы әлбәттә катыланды һәм коррупция шәбәйде. Шуның өчен атланырга кирәк. Ләкин мин моны Рафаэль әфәндедән ишетергә теләр идем. Менә шушы эштә субъектив фактордан күпме тора? Кириенкодан гына торамы бу? Яки анда Дума җитәкчесенән генә торамы бу? Нинди партиядан торамы? Ни өчен бу партия өчен без тавыш бирәбез? Менә беләсе килә. Сез менә икегез дә Индус әфәнде белән килешү процессында катнашкан. Менә кем хәл иткән? Мин хәтта бик тырышып өйрәнсәм дә әйтә алмыйм. Сезнең фикергезчә, менә кем хәзер хәл итә? Кем Путинның уң колагына, кем сул колагына әйтә? Бүгенге көнне субъектив фактор кызганычка каршы өстенлек итә. Бүгенге көнне. Ә нигездә исә объектив факторларга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Менә бүгенге көнне Татарстан хәзер 35 миллион тонн нефть чыгара елына. Арта тора мөмкинлеге Татарстанның. Аны эшкәртү нефтьне 18 елга 95%-ка кадәр җитәчәк. Менә бу мисал, шушы мисал Россия өчен, аның төбәкләре өчен. Әгәр дә һәммә төбәктә шушы рәвештә үсә башласа, Россия алга китер иде. Димәк, менә бу Россиянең үзенә кирәк. Күбрәк алып, шушы безнең казнадан таратып бирү өчен нәрсәдер эшләргә кирәк дип уйлаучы депутатлар һәм чиновниклар бар. Бу чыннан да бик кызык, чөнки гади халык өчен озынайтылган очракта һәм озынайтылмаган очракта нәрсә үзгәрәчәк? Моның турында без сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяуны нуктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә гади халыкка әйләнеп кайттык. Менә без сөйләшкән вакытта бик сүзләр сөйләшәбез, гомумиләштереп сөйләшергә яратабыз. Шулай бит, Рафаэль әфәнде. Менә гади халык өчен озынайтылган һәм озынайтылмаган чиракта әйтик, озынайтылмады. Нәрсә үзгәрәчәк? Ул начаррак яши башлаячакмы? Яхшырак яши башлаячакмы? Чөнки безне карап утыручылар күбесе уйларга мөмкин, миңа соң нәрсә? Мин аны белмидем дә, беләсем дә юк диергә мөмкиннәр. Шулай бит? Ул күзлектән караганда әлбәттә шулай инде ул. Ләкин Татарстанның дәрәҗәсе бар бит, диме? Инде безнең шартнама бар икән, аның дәрәҗәсе бүтәнчә. Бүтән өлкәләрнең бит андый шартнама юк, дәрәҗәсе түбәнрәк. Әлбәттә, аның өчен безнең нигездә бар. Аның бит әле федератив дәүләт дибез, федератив дәүләтнең нәрсәсе калды соң? Менә соңгы инде Татарстанга ябышып ята, һәм шартнама менә шул теге федератив дәүләтне куядыр дәвам итәргә кирәк дигәннән татар халкы бар. Без менә чагыштырабыз, Ульяндә булай, Удмуртиядә тегеләй. Без бит истә тотарга тиеш бөтен татар халкын. Ул бөтен Россиядә яши. Алар карый Татарстанга, менә ничек алар Мәскәү белән килешерме, юкмы, безнең хәл ничек булыр дип. Ансы да бар. Ансыз без аны истә тотарга тиеш. Аннан менә безнең инде йөзебез бар Татарстанның. Безнең чит илдә инвесторлар күп килә. Алар күрә, Казан, Мәскәү белән килешә ала. Аның хәле бар, көче бар. Ул үз сүзен әйтә ала. Аның сүзе үтә. Менә бу да халык өчен әлбәттә ул минем кесәгә хәер төшми. Бүген үк. Ләкин Татарстан бит алга бара. Ул булай гына түгел, ул аның дәрәҗәсе, ул инвестициялар, ул һәр ай безнең яңа завод салына, тәк кенә булмый бит ул. Менә безнең шартнама бар икән, аны укыган кеше күп түгел. Аның эштәлеген белгән кеше күп. Һәм кызыксынган кешеләр күпме икән әле? Юк, ләкин бөтенесе белә, Татарстанның шартнамасы бар. Менә ул үзен күрсәтә алды, үз фикере бар. Мөстәкыйльлек бар күпмедер дәрәҗәдә. Тагын бер фикер җиткерәсем килә. Ул да булса җәмгыятебездәге тынычлык һәм үзара хөрмәт мәсьәләсе. Мин һәр вакыт үзебезгә килгән кешеләргә, халыклар ассамблеясына, дуслык йортына бер мисалны китерәм. Әйтик, менә безнең илебездә Советлар Союзы таркалганнан соң дин иреге. Тулысынча дин иреге бирелгән һәрбер халыкка. Күпме телисең ширкәүләр төзелгән, күпме телисең мәчетләр төзелгән. Әмма социологлар шундый санны китерә, Россиянең төрле төбәгенә карап, ширкәү мәчетләргә йөрүчеләр саны 4%-тан 7%-ка хәтле. Ягъни 100% халыкның дин ирегенә хокукы бар. Бу хокукны кулланучылар
4-7%. Әмма бөтенесе тыныш. Әлбәттә, шартнаманың да аның файдасы дип сөйләгәндә, аны инде килограммлап, метрлап үлчәп булмый, аның күпме файдасы. Әмма без бөтенебез белеп торабыз, безнең мондый хокукыбыз бар, без ул хокуктан файдалана алабыз. Ул безнең дәрәҗәбезне халкыбызга, республикага, төбәккә булган ихтирамны арттыра. Монда бит халык турында сүз бара. Тынычлык турында әйтәсем килә. Һәм әйтик, менә мин бит юкка гына дин иреге белән чагыштырмыйм. Менә безнең ул хокукыбыз бар, Татарстан файдалана, башкалар файдаламый. Алык, менә тартып алсыннар бу хокукны. Миңа калса, бу хокукны тартып алсалар, канәгатьсезләр саны, ул менә бу шартнаманы укыган саннар белән генә тигез булмаячак. Бөтен кеше бу очракта Татарстанның хокукларын хөрмәт итмәделәр дигән фикергә килерләр. Сез инде югары дәрәҗәдә карыйсыз. Бу гади сорау иде. Халык начаррак яши башлаячакмы? Яхшыракмы, Индус әфәнде? Әгәр дә республика алга китә икән, әгәр дә монда эшсезлек бетә икән, әгәр дә монда хезмәт хакы арта тора икән, яшәү мөмкинлекләре үсә икән, ул вакытта әлбәттә халык кыйбат. Киресенчә булса, халык аны сизә шунда ук. Чөнки безнең күршеләребез бар, күрәбез анда ничек яшәгәннәрен. Аларда авыр тормыш. Чөнки менә моның бит ике ягы бар. Берсе әлбәттә икътисади ягы, берсе сәяси ягы. Шулай бит. Сәяси ягына без телне кертә алабыз инде безнең президент статусын һәм башкасын. Менә бу икътисади һәм сәяси көче нидән гыйбарәт иде? Һәм гыйбарәт бу. Үзен күрә алуда. Сәяси көче. Без күрә алабызмы? Менә мин әйтәсем килә, шуннан да без үз көнебезне үзебез күрә ала торган төбәк буларак, кем беләндер шартнамада төзей алабыз. Кызганычка каршы, менә күрше төбәкләрне алсак бүгенге көндә, бер төбәккә, ул төбәктә бер кайчанда булмаган кешене җитәкче итеп куйдык. Икенче төбәккә, ул төбәктә бер кайчанда булмаган кешене җитәкче итеп куйдык. Ягъни, аңа бит әле танышу өчен генә дә 2 ел вакыт кирәк. Эшләү өчен генә дә аңлашылды. Әйтәсем килә, менә Татарстанның моделе, ул бит үз көнен үзе күрә ала торган төбәк. Әмма шартнама нигезендә без федераль үзәккә күпме файда китерәбез һәм Без үзебезнең көнебезне яхшы күрәбез, әмма шартнаманың эчендә салым мәсьәләләре, аның ни дәрәҗәдә булулары, монда бик мөһим моментлар бар бит. Менә сез Индус әфәнде сәяси һәм шушы икътисади көчен нидә күрәсез? Әлбәттә, һич шиксез аның сәяси көче зур. Ни өчен дигәндә, бүгенге Россиядә татар факторы, Татарстанныкы гына түгел, артканнан арта тора. Менә карагыз. Россиядагы иң зур татар авылы. Гомумән иң зур авыл кайда? Татар авылы. Татарлар авылларны саклау, авыл хуҗалыгын үстерүнең мөмкинлекләрен шушы рәвештә, мисалы рәвештә күрсәтәләр. Һәм шунлыктан без әйтәбез, бүгенге көнне, әгәр дә шушы рәвештә татар яшәеше мисалы булып башкаларга да тарала икән, Россиянең авылларын торгызып булыр иде, авыл хуҗалыгын яңартып булыр иде. Һәм бик күп нәрсәләр эшләп булыр иде. Татар факторы артканнан арта тора. Менә бу сорауга халык ничек кабул итә дигәннең, чыннан да икътисади ягынан караганда, бу шартнамада икътисади аспект көчле түгел диләр. Ләкин беренчесенә караганда Рафаэль Севгач аны белә инде. Билгеле, Бу, ләкин менә Индус абый әйткәндәй, менә сәяси дәрәҗә аркасында башкарма хакимият, президент сөйләшкәндә, бизнесменнар дәрәҗәсендә башкача сүз бара бит. Шуңа күрә мин мөхтәрәм гади халыкка әйтер идем. Барыгыз Секне чыгып Марий Республикасына, барыгыз Киров өлкәсенә, барыгыз Оренбур өлкәсенә, башка машинага утырыгыз да барыгыз. Һәм Казан урамына чыксагыз, башка номерлы, башка регионның номерлы машиналар килгәннәр. Аның нәтиҗәсе әлбәттә универсиада, 1000 еллык, ләкин булар да шул шартнама кебек дәрәҗә аркасында килеп туган. Сезнең мәгълүматлар буенча кемнәр бүген шуны озынайту ягында тора? Ну, Татарстанда инде аңлашыла, без монда бер тавышлы дисәк инде дөрес булыр. Мәскәүдә анда төрле көч бар. Кайберләр әйтә, губернага әйләндергә кирәк инде, татарны да бетергә кирәк дип, андый тавыш та бар име. Инде кемдер аңлый, алда сайлау, Путинның тавышлар кирәк була, процент җыярга кирәк. Татарстан ул яктан инде бер үзенә теге күрсәткеч, теге күп кенә республикалар карый, ничек Татарстан үзенә бар. Миңа калса андый аңлый торган Мәскәүдә кешеләр бар дип. Бездә?
Ну, бездә инде монда бит кешедән тора. Ул Чөнки Минтимер Шәриповичның менә шушының яклы булу һәм бу федератив дәүләтне ныгыту турындагы сүзгә нигезләнеп Коммерсант журналында да күптән түгел язып чыктылар, шулай бит. Һәм беләсем килә, үзегез соң сез нинди карашта? Ну, мен инде үз фикерне күп мәртәбә әйттем инде. Харатна аны сөйләп торам, шуңар мен инде бу яклы. Аннан аның бер хикмәте бар. Ул бит әйтү бер, уйлау бер. Син үзең кухняда утырасың да, шул уйланып хатын белән, бу бер. Икенче, аны бит эшләргә кирәк, йөрергә кирәк. Һәм нинди үзгәрешләр кирергә тиеш моңа, шулай бит? Нинди үзгәрешләр сезнең фикергәчә, әгәр дә озынайтылган чиракта ул шулай гына барырга тиешме? Я булмаса инде Юк, хәзер Госдума гына тавыш бирергә дә, шуның белән шул. Ул бит сөйләшү башланса, кимендә 3 ел барачак. Кимендә. Тизрәк эшләп булмый. Бер ноктасын да үзгәртеп булмый анда, шундый авыр нәрсә. Әгәр дә менә әйтик, бер нәрсә дә әйтмәделәр, менә шулай тынлыкта узды ди. Безнең Татарстан исеменнән чыгыш ясарга тиешләрме? Менә безнең җитәкчеләр дәрәҗәсендә ниндидер белдерү белән чыгыш ясарга тиешләрме? Ничек уйлыйсыз инде Сәфәндә? Белдерүләр ясалды да, вакытында. Фәрит Мөхәммәтшинның заманында сессияда әйткәне бар. Менә шартнаманың вакыты узып бара, аны яңарту вакытлары килеп җитте дигән сүзләре бар. Һәм инде әлбәттә без беләбез, ул шушы юнәлештә эшли дә, шактый эшли, шактый юл үтә, Мәскәү юлларында, башка урыннарда да була, һәм әлбәттә бу эшне алып бара. Ул гына түгел, әлбәттә, ул гына түгел. Хөкүмәт башлыгы шулай ук президентыбыз бу эшне алып баралар, бу күренеп тора. Һәммәбез сизеп тора моны, һәм ул шулай булырга тиештә. Күптән түгел Европа илләре дипломатлары журналисты белән очрашты. Мин дә шунда катнаштым. Һәм аларның сораулары хәйләкәр генә итеп, шартнама буламы, халкыгызга кирәкме, һәм халык моны әйтәме дип сорадылар, елмаеп кына. Һәм әйттеләр, без махсус бирдек сорауны. Без әлбәттә әйттек, халыкның башына да килми. Бу шартнама булмас дип. Әгәр дә бу шартнама булмаса, әле президентлык исемен ала башлауга тавыш күтәрелде. Һәр хәлдә шулай булса, Татарстанның һәм Россиянең язмышы, кәефе, яшәү рәвеше үзгәрәчәк, һичшиксез үзгәрәчәк һәм Россиянең тарихы да үзгәрәчәк дип уйлыйм. Чөнки ничек инде ул республиканы, федерацияны бетерүгә адым башлау һәм патша заманына кайта башлау, тоталитар режимга кайта башлау бу мөмкин әйбер түгел. Халык моңа ышанмый, шуңа күрә тынчкана сабырга көтеп тора. Безнең халык җитәкчеләргә ышана. Мен җитәкчеләр турында сүз алып барайдым. Үзебезнең җитәкчеләр турында менә сүнеп кенә калырга мөмкинме? Эрик әфәнде, шушындый әгәр дә генә сүзләр булмаса, менә шулай тынлык белән генә узырга мөмкинме? Рафаэль әфәнде. Без һәр вакыт бер фикер бар. Дәүләтнең үз халкы белән элемтә җепләре нык булырга тиеш. Әйтик, менә төрле төбәктә, бу төбәктә татарлар яши икән, ул татарлар белән эшләү өчен губернатор көн саен анда йөри алмый бит инде. Ул төбәктә татар мәктәбен ачарга кирәк, ул бер элемтә җебе. Татар мәдәният йортын ачарга кирәк, ул икенче элемтә җебе. Татар милли оешмалары, ул өченче элемтә җебе. Һәм шул очракта дәүләтнең үз гражданнары белән элемтәләре барлыкка килә. Ягъни, булар булмаса, татар бит ул бары юкка чыкмый инде. Аның белән инде шөгыльләнергә мөмкин читтән килгән теге дин әһелләре, алар дәүләт эшләмәгәч кемдер барыбер эшли бит инде. Шуңа күрә мен уйлыйм, бу шартнама шулай ук үзәк белән төбәкләрнең элемтә җепләренең бер формасы. Әлбәттә, бу элемтә җепләре күпме ныграк, тыгызрак булса, шуның хәтле яхшырак. Анда элемтә җепләрен югалтмаска иде. Менә законнар бит инде без законнарны Россияныкы белән тәңгәләштереп битердек инде. Кирәкме соң гомумән безгә? Инде без әкрен шушы 10 елда да күп үзгәрешләр кичердек. Ну, аның бит закон ул бер, аның үтәү икенче, аннан халык бит ул ничек үзен тота. Менә без инде бу соңгы елларда ирәндек менә мустақиллеккә, үзебез уйлыйбыз, үзебез сәясәтне кырабыз. Безнең икътисад аерылып тора Рәсәйдән. Инде 90-нчы елларда без шул юлга бастык, бу аерыла һәм без уңышлы булып чыктык. Шуңар ансы да бар бит әле. Кеше ничек уйлый, ул я көтә инде стән нәрсә аңар әйтәләр, әллә үзе инде нәрсәдер уйлап, нитеп, тырышып, менә Татарстан өчен көрәшеп, эшләп, хезмәт итү, ансы да бар. Шуңар без аны онытмыйк. Аңлашылды. Инде Индус әфәнде, менә шушы мәсьәләдә, әлегә килешү мәсьәләсен хәл иткән вакытта нәрсә таяну нуктасы булып торырга тиеш? Таяну нуктасы.
Әлбәттә, үзебезнең көчебезгә таяну. Татарның көченә, Татарстанның көченә таяну. Әгәр дә шушы көч булса, без һич шиксез менә шушы шартнамәлек принцибын дәвам итәчәкбез. Төп таяныч һәр вакытта да ул шулай булды да, 90-нчы елларда да ул халык үзе. Әгәр дә без халыкны чын мәгънәсендә шушы хәрәкәткә китерәбез икән, шушы рәвештә фикер йөртергә өйрәтәбез икән, ул шулай булачак. Әлеге мәсьәлә һичшиксез уңай якка хәл ителер дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.